Зәңгәр экраннарда сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Тапшыруыбызның беренче җылы эчтәлекле котлау хатында юбилярны якын кешеләре 55 яшьлек юбилей белән котларга ашыга. Тыпый авылында якты дөньяга аваз салып, бүген инде түбән Яркәйдә игелекле гомер кичерүче сөекле гомер юлдашым, кадерле әниебез, назлы дәү әниебез, нәнәебез Рәмзия Фәрит кызы Әхмәтова 11 март көнне үзенең күркәм юбилеен каршы алды. Шул уңайдан без аның якыннары кадерле кешебезнең гомеренең истәлекле мизгеле белән ихлас тәбрик итәбез. Яшьлегебездә йөрәкләрне берләштереп, икебез бер бөтен булып матур тормыш юлы башладык. Тормышыбызны ямьләп, кызыбыз һәм улыбыз дөньяга килде. Хәзер инде икесе дә гаиләле, тормыш иптәшләре белән балалар тәрбиялиләр. 6 оныгыбыз бар, Аллага шөкер. Рәмзиям белән бер-беребезгә юл куеп, бер-беребезне аңлап, балаларыбызга яхшы тәрбия биреп матур гомер кичердек. Һәм киләчәгебез дә шундый күркәм булсын иде Ходаем дип яза тәбрикләү хатында юбилярыбызның гомер юлдашы Мөкәмил ага. Рәмзиям, 4 елга якын синең белән гомер йомгагы сүтелгән. Күпне үттек, күпне кичердек. Язмышыма мең рәхмәт. Гомерем буе син янәшәмдә булдың. Барында бергә тигез булып яшәдек. Картлыкларында әткәй-әнкәйләрне дә икәү. Дөресрәге син сабырлык, бар күңел җылыңны биреп карап, соңгы юлга озаттык. Калган Ходай насыйп иткән гомерләрне дә тигезлектә үтеп, гомер күзләрендә бер-беребезгә иптәш, терәк, таяныч булып, балалар, оныклар шатлыгында гына яшәсәк иде. Иң мөһиме сәламәт бул. Син миңа бик кадерле. Бик күп сулар аккан гомер үткән, җитәкләшеп атлап киткәнгә. Горурланып туя алмаслык бит, күзне салсак әгәр үткәнгә. Саф сөюдән чәчәк аткан гөлнең җимешләре бүген өлгерә. Тик син исән бул, янәшәмдә яшә, син бит миңа бары бер генә. Көләч йөзле, тирә-яктагыларга һәр вакыт елмаеп кына торган, кешелекле, тырыш әниебезгә рәхмәтләребез иксез, чиксез. Безгә бүләк иткән алсу таңнарың, йокысыз төннәрең, назлы сүзләрең, мәрхәмәтле йөрәгең, җылы кочагың, тәмле ашларың, әтиебез белән безне олы тормыш юлына бастырганыгыз өчен мең рәхмәт әйтәбез сезгә бүген, әткәй, әнкәй. Һәм инде сезнең алда зур ихтирам белән баш иябез. Гомереңне безгә багышладың, кояш булып безне җылыттың. Тыныч картлык бирсен сиңа Ходай, бәрәкәтле булсын тормышың. Сөекле әниебез, дәү әниебез, нәнәебез, бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Безнең күңел җылыбызны тоеп, безнең игелеккә куанып, әти белән тигезлектә озак яшәгез әле. Кояш кебек якты нурлар синнән, карашларың белән җылыткан, юктыр беркем әни синнән башка иркә сүзләр белән юаткан. Якыныбыз, безнең күңел һәр шәхс сиңа тели иң изге теләк. Җир йөзендә синнән башка беркем юк кадерлерәк. Сине иксез, чиксез яратып тормыш иптәшең Мөкәмил, балаларың Гөлназ, Илдар, Илмир, Гүзәл, оныкларың Ильяр, Илназ, Самир, Динар, Дания, Данир. Хөрмәтле Рәмзия Фәрит кызы, бүген сезне олылап, матур гомер үрегез белән тәбрикләгән газиз кешеләрегез һәр вакыт яныгызда булсын. Чөнки сезнең өчен иң зур бәхет шул бүген. Бәйрәмегез күңелле үтсен, музыкаль бүләгебез сезнең өчен яңгырый. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә, безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син
tayanış. Rahmetin zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp talsak turmuş yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Rencimeşeni üsken şokta, türlü şoklarımız buladır. Yaxşılıklarını bizge birdin, senden güne urne qalğanыбыз. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp talsak turmuş yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Yaşalıyani bizning üçün, bu biteli ömür uğratası. Yakınların balaların bilen, köp ömürler bulsun ötesi. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp talsak turmuş yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Rahmetim zor sina uzak yaşa, bizge bitsin bek zor yuvanış. Varıp talsak turmuş yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Varıp talsak turmuş yollarında, sen bar eli bizge tayanış. Sen bar eli bizge tayanış.